Бөтен дөнья мөселманнары зарыгып көткән изге Рамазан ае башланырга да озак калмады. Бу айда бер фарыз гамәлне башкаручы исә нәкъ башка айларда 70 фарыз гамәл үтәгән шикелле булыр. Ярдәм мәчете ишек алдындагы чатырларда елдагыча 1200 кешегә мул ифтарлар әзерләнә. Ифтарларда бөтен Казан халкы, Ярдәм хәйрия фонды химиясендәге күрмәүчеләр, ишетмәүчеләр, коляскада утырып йөрүчеләр дә катнаша. Ифтарларга килгән кунаклар төрле булган кебек, авыз ачу мәҗлесләрен оештыручылар да төрле. Ярдәмдәге ифтарларны оештыруда һәркем катнаша ала. Бер кешегә авыз ачу өчен аз да түгел, күп тә түгел 221 сум гына акча кирәк. Сөйкле пәйгамбәребез ураза тотучы кешене ашатырга булышкан кешегә үзе ураза тоткан кебек әҗер языла дигән. Бу хадис изге Рамазан аенда тырышлык күрсәтергә, ярдәмләшергә һәм игелек эшләүне арттырырга тәрә.